никах юбилей. Татар халкының бір бейремі де милли ризық шек-шексіз узмый дерге була. Оны ничек тәмле һәм йомшак итеп пешерергә. Бүген үз рецепты белән Твянкамда яшәүче оста кулы хуҗабикә Алсу Хайретдинова уртаклашачак. Алсу, исәнме? Исәнмесез. Нәрсәдән башлыйбыз? Иң беренче шәкшәк өчен бик әйбәтләп кенә камыр басырга кирәк. Аның өчен безгә катырылган күкәй. Ул морозильникта ката. Башта аннан соң аны җибетергә һәм аңа un күкәйгә инде мин әзерлим. Un күкәйгә ярты чәй аш кашыгы сода салам. Аны блендер белән булгатам 15 минут ныгытып кабарганчы. Аннан соңыннан 3 аш кашыгы сыек май салам. Сыек май соңыннан он. Онны әзизләп кенә калак белән әзизләп кушып, бутап, йомшак кына камыр басам. Менә шул. Аннан соң шул камырдан бәләкәй генә шәкшәкләр кисеп, аны кыздырырга кирәк була сыек май белән. Ул бик йомшак, мин аны калак белән алам бераз. И аңардан бәләкәй генә тасмалар диек мин аны нитәм. Буларны кисәм. Менә бу бәләкәй генә шарикларны диегендә алабыз да, и алардан бәләкәй генә тасмалар ясыйбыз. Камыры тигез булсын өчен, потому что кыздырганда ул менә булай бераз форма ясыйбыз бит инде. Ул форма кыздырганда тигез кабарганнар. 1-4 сантиметр дип алыйк миндән 4-5 минде бу шул тирәендә. Бер тигезрәк иттереп, менә искене мин аны кисеп алам. Шәкшәк пешерү серләрен кем өйрәтте? Миңа әни. Минем әни бик тәмле пешерә. Ул мин бәләкәйдән әни кырыенда. Әни минем остайын бәлешләрне дә, ул шәкшәкне дә авылда иң беренче менә ясыйдыр, күп ясый, бөтен туйларга ясыйдыр. Бик оста минем, безнең авыл бөтенесе беләләр инде, мин үзем уратма авылнан. Менә шуан карап торып, мин инде 10 яшьтән әни кырыенда ашарга пешерергә өйрәндем. Димәк, сине инде әниең өйрәткән, әйме? Миңа әни өйрәтте. Әниеңнең исеме ничек? Вәсилә. Вәсилә апа, исәнмесез? Сезгә зур сәлам. Беренче шәкшәгеңне хәтерлисең? Хәтерлим. Беренче шәкшәкне ясаганда мин инде мәйтәм, әнине карап тордым да инде. Тукталым әйтәм, мин бит яратам ясарга, идел мин заказган итәм. Дип беренче заказ белмим инде күршеме бер хатын безгә заказ бирде инде, әни белән ясарга тотындык, ясадык, и килеп чыкмый бит, бавырсак ясадык, бавырсак бит ул ни белән, шикәр камы белән. Ул әзрәк катып китсә, ул кыйыла. Аның менә бер ние бар инде. Формасы дип әйтикме, менә әз генә кызып китсә, ул уже шикәр кебек таралып китә. Нык пешмәсә, сыек була тормый. Менә шул бер формасында гына бал төсле булганда ул ябыша. Ул ишелеп төште беренче тапкыр. Җылыйм, мәйтәм, нишлим инде хәзер. Әни минем бик спокойный кеше дип әйтик минде. Кайгырма, хәзер жаңадан җибетәбез дә, жаңадан ясыйбыз да. Кайгырма, барсы да әйбәт булыр дип. Мин нык переживай итәм, мин шундый теге перфекционист. Минем өчен бөтен әйбер менә ясагач дип, ул ясаган булырга тиеш инде. Кеше бит акчага бит инде ул, туйга бит инде ул, бик җитди әйбер бит инде ул туй. Кешене бит инде бер ничектәген инде подводить итеп булмый. Шуңа күрә бик тырышып ясадык инде. Ул бик матур булды, аның минем фотографиясы да калды инде, мин аны карыйм кайбер чагында. Хәзер аны жайтырга кирәк була инде безгә сыек майны аның өчен Җылтырга кирәк. Җылтырга кирәк булачак, аха. Май ничә кирәк? Менә мин улы таба белән ясарга ияләшкән. Потому что улы таба кабара. Шуның өчен миңа 2 шешә май кирәк була. Бер партия өчен инде. Хәзер әзрәк кызгач, без аны әзрәк су салам. Потому что ул кыздырганда су салмасаң, эче пешмичә жарыла да, ул җәмсез була. Итәме дә аның бүтән төрле була. Булай аның суы кайнап беткәнче май кыза, май кызгач ул кабара да инде будагын. Ярты стаканнан әзрәк инде. Температура бәләкәй булырга кирәк. Майга салдык та ничә минут пешерергә кирәк? 15 минут 270-ләрдә даже мин аны әйтәм. Кайнар ут Шулай булгатып. Кайнар утта 1-15 минут кайнатып алам. Аның кайнар утта суы менә бетә. Бу кабара. Аннан соң 15 минуттан ул кабары беткәч, басам дагын эче пешә инде. Кызара, эшләре пешә. Кабары беткән була. Безнең бу шәкшәкнең төре ничектер
Улырак, mesela бауырсакка көбрәк ошаган, Әйе, әйме? менә мин нәрсә әйтмәкчiyim. Мин инде бүген бауырсак формасында әйттем. Мин белмим менә, минем өчен шәкшәк ул бал белән. Бал белән булса, ул шәкшәк минем өчен. Шәкшәк була, эре була, ул вак була, төрлесе була. Бауырсак минем өчен, минем әни шулай пешерә инде. Бауырсак шикәр комы белән генә. Ансы бауырсак. Сен үзең яратасыңмы шәкшәк ашарга? Яратам шул менә. Күренеп торадыр инде не яратам шәкшәкне дә. Мин гомумән ашарга пешерергә бик яратам. Мин ашарга пешергәндә тынычланам. Тагын нәрсәләр пешерәсең? Мин күп әйберләр пешерәм. Мин бит заказга бәлешләр дә пешерәм. Гөбәдияләр дә пешерәм. Минем иң яраткан татар халык ризыгы ул гөбәдия. Мин гөбәдияне бик яратам. Аннан соң мин башка халыкларның менә ниләре белән дә кызыксынам инде. Менә хәзер кызарга шинхар басабыз да без аны. Иши потому что аның иши пешмәсә ул булай сыгылып төшә. Кызара, матурлана башладылар, әйме? Хәзер уже менә теге экранутта мин аны доводим дип әйтгәннәр русча. Димәк, гел менә температурасын шулай көйләп торырга кирәк. Әйе, башта 15 минут кайнар утта кыздырып алабыз. Гел бутап торырга кирәк, чөнки ул кабара. Бутамасаң кабармый инде. Тигез кызарсын өчен гел бутап, тигез кабарсын өчен гел бутап торырга кирәк инде аны. Гел бутап торабыз, менә шулай. Бер мөгъҗиза булган инде ул шәкшәк ясау. Аны бит инде теге ясый белгән кешене чакырганнар анда. Туйга әзерләнгәннәр. Бик кызык булган инде. Кызганычка каршы хәзер менә сирәк бит ясаучылар. Хәзер бит инде замана үзгәрде. Әйе, акча түләдең, кемдер шуны ясый, кемдер моны ясый. Теләкләр бар. Менә яшь кызлар кияүгә чыгучы хәзер яңа гына өйләнешкәннәр. Өйрәнсеннәр, кызлар, татар кызлары онытып бетермәсеннәр, өйрәнсеннәр, шатландырсыннар, ашларга җыялар бит инде менә алар. Пешерсеннәр, өйрәнсеннәр. Майы суынганчы бутап торабыз инде. Ише ныксын, әзрәк катыбрак китсен, чөнки ул ише пешмәсә, алгачаннары шиңә. Салфеткага алып куябыз. Бауырсакның шәкшәкнең шунсы бар инде, аны май сиңә диләр. Ул кайнар утта булса, гел бөтенләй салкын майга хәтле түгел инде. Әзрәк суынганчырак, бер 50-60ларга тоже шул төшкәнче алсаң, аның майы сеңми. Тагын бер Партия ясыйбыз. Әйе, хәзер тагын бер ясыйбыз, шулай ук. Онлар бик каты онларга да ярамый инде аны. Бераз гына менә шулай әз генә итеп кенә алабыз да. Кулак белән. Ничә партия ясарга кирәк? Менә 10 күкәйдән күбрәк итеп алсаң инде 3 чыга. Әзрәк итеп алсаң 4-тә 5-тә чыгарга может ул. Әзрәк итеп алсаң әйбәтрәк сүздә юк. Чөнки ул иркен итеп табада җәелеп пешә. Күп итеп алсаң ул бәләкәйрәк була. Аңа читен була, аңа кабарырга кирәк. Шулай итеп ленталар ясыйбыз да инде. Мин дә кисеп карасам була. Кисеп кара әле, Альбина. Бәлки миннән дә чыгыр әле, уста итеп шәкшәк пешерүче. Менә булай. Бик озын булмыймы? Нормально. Аны менә пычакның очыннан гына, әйме? Эзгеләктереп алырга. Никадәр формасы җәйгәндә тигез матур була, кискәндә шулай, кабарганда да ул шулай тигез матур була. Менә моны әйләндерелмичә беренче вакытта. Үләләр яздым. Әйләнми генә шуга ул. Кулга ябышадыр әле, әйме? Нәүәттә безгенә итеп алам мин аны. Теге формасын, җомыры формасын югалтмасын өчен. Алса, синең менә горурлык хисең бармы? Менә син татар халкының шундый йөзек, кашы, милли ризыгын менә пешергә өйрәнгәнсең. Бар, әйе, дөрес. Минем өчен мин татар халкын бик яратам инде. Чөнки безнең дә бик тәмле ризыкларыбыз. Мин менә пешергәндә дә миңа күп кенә урыс кешеләре заказ бирәләр инде. Самараларга алып китәләр, Америкаларга да китте инде. Минем племянница Америкада яши. Ул миңа Алсапа минем иптәш кызы кияүгә чыга, пожалуйста, миңа ясап җибәр. Бауырсак ясап җибәрәм. Чөнки бауырсак 2 атна барса дагын аңа бер нәрсә дә булмый. Посылка белән дә җибәрдем. Самарадан минем постоянный клиентлар дип әйтгәндә бар. Алар ни диләр инде, менә магазиннардан да алып китәбез. Ну, все равно не так вот. Сделайте нам, пожалуйста, дип менә ияләшкән клиентларым бар инде. Минем өчен горурлык ул, чөнки татар халкын инде бездәген үзебез татар булгач бит инде күтәрәсе килә, горурланасы килә. Безнең тапшыруны карагач, бәлки телевизор караучылар үзләре дә пешереп карар. Иренсеннәр. Аны бит әле теге миңа
теләгем бар, өйрәнсеннәр. Ул бит әле һәрбер кеше ясамый, яны иренәләр. Ясасыннар берүк, куандырсыннар, иптәшләрен куандырсыннар, кайнаналарын куандырсыннар кызлар. Өйрәнсеннәр, пешерсеннәр. Иске майлар белән кешеләр куркмасыннар, иске майлар белән пешерә дип итүчеләр дә бар бит инде, кем белә, белми бит инде. Пешереп булмый ул. Бер ничек тәгән ул кабарып, ул чыгып китергә дә. Әйтәме, чыгып китә ул кабара, ул шәкшәк булмый аңардан. Бер ничек тә иске май белән булмый. Кыштыр-кыштыр килеп торса, ул димәк әйбәт кабарган була. Менә. Бигрәк матур име? Хәзер бал белән шикәр комын кушып, эретәбез аны, сироп ясыйбыз. Моның өчен безгә нәрсәләр кирәк булачак? Безгә кирәк булачак бал, шикәр комы һәм бераз су. Без табада эретәбез шикәр комын, бераз гына су салам. 1,5 стакан инде ул где-то получается. Менә шулайрак салып инде без аны, күп кирәкме? Менә сироп беләсез, менә нәрсәсе бар. Кемгәдер менә бак шәкшәк ясаганда инде нык теге каты шәкшәк кирәк булганда, анда суны әз саласың. Безнең инде зур бит, инде зур булгач, безгә бит айрым-айрым алып ашарга кирәк. Шуның өчен без су салдык. Где-то бер унны салык инде менә мәсәлән. Шулай булгатып торабыз инде. Әйе. Шикәр комын эретәбез су белән. Аннан соң бал салабыз. Бал мин инде карабудай бал алдым. Ул аның исе икенче төрле тәмәдә, икенче төрле шәкшәк аңардан тәмле була. Бер 10 кашык салдык бит инде без моңа ни? Шикәр. Шикәр. Шул шикәргә бер 3-4 кашык инде салабыз бал. Сиропның әзерлеген без менә монда су куйдым менә име. Сай гына суга тамызып карыйбыз. Ул нишләргә тиеш, әйе? Ул анда бер түгәрәк булып катса, ул демәк әзер. Күрәсезме, монда әле пока ул катмаган, бераз нерәк. Йомырым түгәрәк булып катырга тиеш ул. Ешрак пешерә кирәк бәйрәмнәрдән инде өйрәнәсең инде, менә бәлешне өйрәнәбез инде. Һәрбер кеше белә торгандыр дип уйлыйм. Бәлешне инде татарлар дип әйтү мин хавырлар да белә инде. Ашыгыз тәмле булсын. Алсу, шундый матур һәм эчтәлекле мастер-класс өчен сиңа бик зур рәхмәт. Алдагы эшегезгә дә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә дә уңышлар телим. Өйрәнегез сездәген. Бик зур рәхмәт сиңа. Сәламәт булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.